Татарстан Җөмһүрияте Яшел Үзән районының төньягында урнашкан Олы Яке авылы район үзәгеннән 33 чакрым ераклыктагы үзәнлектә урнашкан. Аның тирә-ягын кечкенә урманнар, таулар, үзәнлекләр чолгап алган. Яке авылының исеме килеп чыгышын рус исеме белән бәйләп аңлаталар. Халыкта авылга Яков исемле рус кешесе нигез салган дигән версия бар. Имеш, шуңа күрә авыл бу сүздән бозылып, Яке ясалган исемне йөртә. Яке аеруча үзәнлек, чокыр, яр, сулык исемнәренең күплеге белән аерылып тора. Авылның көнбатыш ягында Кишәңгер исемле зур үзәнлек бар. Авыл халкы шуннан печән, гөмбә һәм җиләк җыя. Бу үзәнлектә кеше исеме белән бәйле урыннар күп. Мәсәлән, Исмәгыйль чокыры, Гәрәй чокыры, Бәшир чокыры дип йөртелгән урыннары элеккеге кешеләрнең исеменә бәйле. Кеше үлеме белән бәйле үзәнлек, яр, чокыр исемнәре бар. Фәхри яры, халык телендә Пәхри яры дип йөртелгән урында шул исемдәге кешене үтереп күмгәннәр. Гөлчирә яры дип йөртелгән урында 13 яшьлек кыз яз көне ак балчыкка басылып үлгән. Олы Яке авылының көнбатыш һәм көнчыгыш яклары кечкенә урманнары белән чолгап алынган. Шуларның берсе Әпәли урманы дип атала, икенчесе Әлкәс урманы дип йөртелә, Ындыр урманы дип аталганы Ындыр артына ук урнашкан. Авыл төрле сулыкларга, чишмә, елга, күл, инеш, коеларга бай булган, әле хәзердә яңа чишмәләр калкып чыга. Елгалар гына хәзер саеккан, инешләр хәлендә калганнар. Яке авылын икегә бүлеп Петьялка исемле елга аккан. Хәзер ул инеш хәлендә, яз көне генә ярларына тулып ага. Бу елга күршедәге Марий Республикасы территориясына агып килә. Исеме дә Марий сүзеннән килеп чыккан. Петь русча, пять сүзе белән марийча, авыл сүзе ялганып ясалган. Олы Яке авылы чишмәләргә бик бай. Аны чолгап алган тау итәгеннән бик күп чишмәләр агып чыга. Һәрберсенең исеме бар. Авылның төньягында Калкулыкта Күнәтәү чишмәсе агып тора, аннары ерак түгел Изгеләр чишмәсе бар.